Экраннарда татар яшьләр өчен иң актуаль, стильгә бай, соңгы яңалыклардан таныштыра торган иң шәп мотор тапшыруларның берсе яшьләр тукталышы. Һәм мин аның иң мотор алып баручысы Руслан Хафизов. Һәм бүген без сезнең белән мода турында сөйләшәчәкбез. Ой, Руслан һәм мода. Бу ике сүзнең бер җөмләдә кулланышыннан хәтта көләсе килә башлый Руслан. Көл инде көл шулпан. Нәрсә мин мода турында беләм дип уйлыйсыңмы әллә? Әйдә менә. Вәгъдә бирәм. Мин бүген тамашачыларга модага иң бай булган тапшыруны күрсәтәчәкмен. Туктале, әнигә син генә бу тапшыруның миндә алып баручысы беләсең килсә, һәм әлеге тапшыруда миндә бер урын алып торырга тиеш. Башлыйбыз. Ох, ничек әйткән әле татар халкы. Минем андый теләк белән башлыйсым килми бу бәйрәмне. Миңа бераз хәл алырга кирәк. Хәтта дизайнер ролендә дә чыгалар. Ул шибәр, һәр вакыт трендта. Стиль аның икенче исеме һәм ул бик мотор. Ой, Руслан, рәхмәт. Инде сиңа бик зур мине булай мактаганнары юк иде әле. Шулпан, дөресен әйткәндә мин сине мактамаган идем. Ничек инде, Руслан? Синең әйткән бүтән әйбер миңа туры килә бит. Алайса кем турында әйттең инде син? Мин татар кызы бәйгесендә катнашучы кызлар турында сөйләдем, Шулпан. Һәм мин сиңа әйткәнем бит, әлеге тапшыруны үзем алып барам, мода турында тамашачыларга үзем генә сөйлим дидем. Син ник кысыласың гомумән? Так. Дуслар, сез әйдәгез әле киләсе видеоязманы карый торыгыз. Без синең хәзер сөйләшеп булабыз. Киттек әле, Руслан. Әйдә. Высокая мода дигән сезнең күзалдыгызга нәрсә килә? Бик буйлы аеруча ябык 20-25 яшьтәге модельләр, олы яшьтәге дизайнерлар һәм идеаль вариантта показ кайдадыр Миланда үтәргә тиеш. Ләкин 21 гасыр һәм барысы да күптән үзгәрде. Казанда уникаль күренеш. Volga Fashion Week Kids. Биредә балалар өчен кием коллекциялары күрсәтелә. Әтү юнәлешләр итеп экологиягә яхшы караш, гадилек һәм иреклек сайлаган. Volga Fashion Week мода атнасы Идел буе федераль округының мода өлкәсендәге иң зур вакыйга. Биредә фото һәм видеога төшерү өчен искиткеч локациялар, профессиональ фотографлар, стилистлар һәм визажистлар командасы эшли. Атна буена сузылган мастер-класслар, фотосессиялар, лекциялар, очрашулар. Бүген исә зур йомгаклау тантанасында балалар коллекциясын тәкъдим итү чарасы. Volga Fashion Week Kids — это совершенно интересный первый формат. Проходит он у нас первый раз для детей с детскими коллекциями, с детскими дизайнерами. То есть это для нас новый опыт, очень-очень интересный. Яңа мода атналыгының фәлсәфәсе һәм төп идеясы нигезендә экологик принцип. Табигать белән берләшүгә омтылыш, табигый ресурсларны саклау һәм әйләнә-тирә дөнья турында кайгырту салынган. Оештыручылар экологик юнәлгәнлек кеше һәм табигать мөнәсәбәтләре генә түгел, ә кешеләрнең үзара мөнәсәбәтләре турында да дип раслый. Экология — это не только отношение к природе, это еще и взаимоотношения между людьми, между детьми, добрые отношения, чистые, рассчитанные на то, чтобы не навредить никому, в том числе и себе, чтобы все получали удовольствие от жизни и думали о будущем нашей планеты. Ну, у меня вот личное мнение, это еще и душевная экология. Конечно, наша деловая программа, она включала и заботу о планете, естественно. Казанның иң зур майданчыгы Акбарс арена бөтен Россиядан дизайнерларны каршы алды. Мәскәү, Санкт-Петербург, Сочи, Осетия, Казан, Түбән Новгород, Екатеринбург, Төмән, Самара, Тольятти, Ульяновск, Ярославль, Владимир, Ешкырала һәм бу әле катнашучы шәһәрләрнең тулы исемлеге түгел. Монда барысында табып була. Урамда йөрү өчен киемнәр, мәктәп формалары, бал өчен күлмәкләр һәм башкалар. Наверное, нет такой темы, которая сегодня не была бы представлена. То есть от стрит-стайла до
кутюра до высокой моды. То есть до такой степени разнообразные коллекции действительно будут и актуальные прям вот сегодня и сейчас. Школьные коллекции, конечно же, новаторские какие-то коллекции, которые дизайнеры создают сегодня и сейчас. То, что востребовано на рынке, это платья абсолютно ручной работы. И, конечно же, каждая из них имеет направление и месседж, который мы декларируем здесь сегодня. Это чистота, это натуральность, это экология. Әлеге показның үзенчәлеге шунда бында балалар подиумда модель ролендә гына түгел, хәтта дизайнер ролендә дә чыгалар. Һәм роле дип әйтү дә бик дөрес булмастыр. Минем каршымда хәзер чын профессионал, чын дизайнер. Аның коллекциялары зур подиумда, халыкара подиумларда күрсәтелгән коллекциялар. Софья, привет! Здравствуйте! Вообще все привыкли, то, что дизайнеры, особенно дизайнеры, которые выставляют свои коллекции на такие большие подиумы, это люди взрослые. Как так случилось, что ты в 12 лет уже такой профессиональный, можно сказать, знаменитый дизайнер? Ну, не такая уж я и маленькая. Менә шулай шаяртып, не такая уж я и маленькая ди София. Чыннан да бу кызның фикерләре, уйлары бер дә балаларныкы шикелле түгел. Коллекциясына гына күз салыйк. Барысы да җитеннән шунда ук бәйләү, аппликация, шигу элементларын да күрергә була. Барлык киемнәрне дә София үзе тегә. Со скольки лет ты вообще занимаешься дизайном одежды? С 9. 9 лет. А с чего все началось? Ну, я очень любила создавать, очень любила творить и занималась скетчингом. Потом мой преподаватель выставил работы мои в Инстаграм. Меня увидели и попросили контакты. И пригласили на показ к Вячеславу Зайцеву. И ты там уже, получается, свою первую коллекцию, да, представила? Или ты там еще только рисовала? Что ты там делала? Там была моя первая коллекция «Завтрак у Софи». И получается, с этого момента ты уже представляешь свои коллекции самостоятельно на неделях моды, да? Да. Бүгенге күргәзмә мода турында гына түгел, ул безнең киләчәк, табигать, балалар, хыяллар турындагы зур перформанс булды. Volga Fashion Week Kids, рәхмәт сиңа. Юк инде. Ничек инде юк булсын, нәкъ үзе бит. Юк, әлеге видеозма бүгенге тематикага гомумән туры килми. Анда бит элекеге вакытта тасвирланган. Руслан, стиль бит инде ул бүгенгә барлыкка килмәгән, ул электә булган. Һәм бик беләсең килсә, хәзерге көндә татар орнаменты һәм стилистикасы трендта. Бигрәк өстен карыйсың син, Руслан. Менә игътибарлап кара. Утыз төбәк, 6 чит ил, 40 татар кызы. Булар барысы да татар кызы бәйгесенең географиясе турында. Ә кызларның нинди сынаулар көтә һәм алар гомумән җиңүгә нинди адымнар белән баралар? Без сезнең белән бу сорауга җавапны бергәләп эзләрбез. Ярымфиналның катнашучылары барысы да үз төбәкләрендә җиңү яулаган кызлар. Хәзер алар үзләренең туган җирләрен тәкъдим итә. Кызлар өчен кызыклы һәм бай программа әзерләнгән. Танылган шәхесләр белән очрашулар, мастер-класс һәм лекцияләр, Татарстанның истәлекле урыннары буйлап экскурсияләр. Бәйге булгач, сынаулардан башка да булмый. Мәртәбәле жюри әгъзалары кызларның ашлыга осталыкларын, иҗади сәләтләрен һәм белем дәрәҗәләрен дә тикшерә. Во-первых, я хочу сказать, что в этом году все участницы приехали подготовленные уже совершенно на другом уровне. То есть видно, что была проделана очень большая работа по изучению и языка, и литературы, и истории. Они готовы делиться своими знаниями, они поддерживают друг друга. А это для нашего конкурса очень важно, потому что наш конкурс отличается тем, что нет нездорового соперничества, а всегда есть дружба, единение, поддержка, забота друг о друге. Җиңү яулау теләге һәр катнашучының күңелендә яшәсә дә, кызлар бәйгегә төрле максатлар белән килгәннәр.
Беркемнәр өчен бирү халкыбызның тарихын, традицияләрен ныклап өйрәнү, татар телен тагын да камилләштерү булса, башка берәүләр өчен үз-үзләрен сынап карау һәм яңа тәҗрибә алу мөмкинлеге. Ә үзләренең максатларына ирешү өчен кызлар барлык сынауларны да үтәргә риза. Әлеге бәйгедән син нәрсәләр көтәсең? Беләсеңме, бу чара минем өчен иң беренче чиратта зур тәҗрибә. Татар халкы әйткәнчә, ничек әйткән әле ул татар халкы? Татар халкы әйткәнчә, бөркетнең канаты очканда ныгый, шуңа күрә бу чарада минем өчен бик зур challenge, experience һәм дә тәҗрибә. Җиңү өчен бөтен миннән тиешле нәрсәне эшләячәкмен. Иң мөһиме җиңү, бәлки татар кызы 2нче елга безнең өлкәдә үтер. Менә бит нинди зур максатлар белән килгәннәр кызлар. Жюри әгъзаларының эше чыннан да бик катлаулы иде. Чөнки финалга нибары 14 кыз уза. Алар арасында Мәскәүдән Дина Абдуллина, Оренбургтан Зарина Мөсәлимова, Башкортстаннан Әлфия Пагаманова, Татарстаннан Айгөл Кудусова, Краснодардан Урия Сейтумерова, Алманиядан Назлыгөл Минхажева, Мариелдан Руфина Газизова, Төмәннән Гөлнур Зиннатуллина, Чувашиядан Элназ Җамалетдинова, Самарадан Айгөл Минастинова, Әстерханнан Альбина Зайнетдинова, Пензадан Альбина Медведева, Үзбәкстаннан Камилә Бәйбәкова һәм Мордовиядан Алина Ямбикова бар иде. Хәзер кызлар үз төбәкләрен Үзбәкстан Республикасының Ташкент шәһәрендә узачак халыкара татар кызы финалында яклаячак. Безнең бүген мода турында сөйләшүебез әлбәттә инде бик яхшы, ләкин без тамашачыларны атна дәвамында булган бөтен вакыйгалар белән таныштырырга тиеш, беләсеңме? Беләм. Без бит инде бөтен булган вакыйгалар турында сөйләп беттек, түгелме? Юк, иң кызыклысын һәм иң кирәклесен син калдырдың. Нинди? Белем көне инде, Руслан, 1 сентябрь. Аңладым, Шубан. Мен быел укуны бетергәчтен инде 1 сентябрьгә ул кадәр игътибар бирмәгән идем. Ул миңа гадәти көн шикелле үтте дә китте. Тик мин әзер түгел дип чыккан. Бер чылма, һәр булган вакыйгадан безнең хәбәрчеләребезнең видеоязмалары әзер була. Шуңа күрә карыйбыз. Менә дуслар, җәй бетте, салкыннар башланды. Ә инде салкыннар белән бергә балаларның иң көтеп алган көннәрнең берсе 1 сентябрьдә җитте. Мин инде хәзер мәктәп укучысы булмасам да, бүген әлеге бәйрәмгә килергә булдым. Ак бантлар, чәчәкләр диңгезе дулкынланган әти-әниләр укытучылар бүген мәктәпләргә ашыга. 1 сентябрь барыбыз өчен дә иң мөһим көннәрнең берсе. Кемдер бу көнне түземсезлек белән көтә, ә кемдер җәй беткәненә моңсулана. Нәфисә, син 1 класска барасың, әйме? Әйе. Әзерме син мәктәпкә? Әйе. Мәктәптән нәрсә көтәсең? Белем аласым килә. Яңа дуслар табасым килә. Бөтен Россия белем көне 1 сыйныфлар өчен зур бәйрәм. Сүз уңаеннан быел Татарстан мәктәпләрендә барлыгы 55 меңнән артык 1 сыйныф укучылары укый башлады. 1 класс балалары өчен дә, 1 сыйныф балалары өчен дә, әти-әниләр өчен дә шундый дулкынландыргыч, укытучылар өчен зур вазифа булса, безнең өчен тагын да шатлык дип әйтер идем мин. Бу көнне күп кеше гадәттә сабырлык, түземлек телиләр. Минем андый теләк белән башлыйсым килми бу бәйрәмне. Ничектер якты, зур өметләр баглап, шундый бәйрәм кайфы теләп каласым килә. Белем көненә багышланган тантаналы линейка быел 1 һәм 11 сыйныф укучыларына таныш булган мөхиттә узды. Калган укучылар өчен сыйныф сәгатьләре булдырылды. Беренче сыйныфка баручылар өчен әлеге 1 сентябрь бәйрәме соңгы тапкыр узды. Алда аларны имтиханнар, югары уку йортына керү улы тормыш көтә. Ничек алар үзләрен хис итә икән? Син быел 11 сыйныфта. Синең менә хис кичерешләрең нинди, эмоциялар нинди кичерәсең син сөйләп кит әле.
Әлбәттә, бу соңгы белем көне бик дулкынлы булып узды, чөнки соңгы ел икәнен аңлавы бар. Бик тә куркыныч имтиханнарны бирәсе. Яхшы менә имтиханнар дидең. Имтиханнарга ничек әзерләнергә җыенасың? Имтиханнарга әлбәттә бик тә репетиторлар белән, шулай ук онлайн курслар белән әзерләнергә исәбең бар. Әйе. Үземнең сыйныфташларыма мин әлбәттә уңышлар телим, имтиханнарны яхшы итеп бирергә һәм алар теләгән уку йортларына керергә. Шулай итеп, Адымнар мәктәбендәге белем көне тамашасы шатлык, куанычлар, киләчәктә белем һәм тәрбия алуга этәргеч ясап, бәйрәм рухы белән тамамланды. Нәрсә булды инде? Әлеге тема турында мен бір нәрсе дә белмим. Гомумән, минем өчен ул чит нәрсә әйтергә белмим. Шуңа башкаткан әле шултан. Шулай мені Руслан. Әйттем мин сиңа. Син һәм мода бер-безгә туры килмисез дип. Әйттем бит инде. Яра, Руслан, борчылма. Мин сиңа ярдәм кул сузам. Арадым. Әле моның кадәр зак итеп мондай озын үкчеле төшүдә йөргәнем юк иде. Сез мине монда рәхәтләнеп сафка сулап йөри дип беләсездер, ләкин бер дә алай түгел. Мин бүген йөгергә әзерләнәм. Ышанмыйсызмы? Карагыз. Спорт киеме урынына күлмәк, кроссовки урынына шпилькалар. Казан Кремле яр буенда хатын-кызлар һәм егетләр арасында үкчеле аяк киеме киеп йөгерү ярышы узды. Бердән-бер шарт, шпилькаларның озынлыгы 10-12 см булырга тиеш. Сезнең сәламәтлеге өчен куркыныч дип уйлыйсызмы? Нәкъ шулай. Шуның өчен катнашучыларга ярышка әзерләнү һәм формага килү өчен тренер белән махсус күнегүләр ясау мөмкин. Являюсь тренером данного, получается, забега на шпильках. Сегодня проходит у нас данное мероприятие, и впервые участвуют именно мужчины на данном забеге. Конечно же, всегда нужна подготовка именно к данному забегу. Наши девочки все готовы сегодня на 100%. Им желаем всем удачи. Үз көчләрен сынарга төрле яшьтәге, төрле һөнәрдәге һәм хәтта спортка бер кагылышлары булмаган хатын-кызлар килде. Алар өчен бүгенге ярыш үз-үзеңне җиңү һәм яңа тәҗрибә алу. Просто гуляли, услышали, что такое есть забег, решили поучаствовать, попробовать. Мы просто любим и бегать, и любим каблуки. Наверное, много ходили на шпильках, да? Ну и сейчас ходим на работу. Работа такая офисная, приходится ходить на каблуках. Ну не приходится, но так получается. В принципе, нравится нам, да. Быел беренче тапкыр ярышуда ир-егетләр катнаша. Хәтта хатын-кызларга үкчәле түфли кию еш кына уңайсызлыклар тудыра. Егетләр ярыш алдыннан нинди хисләр кичерә икән? Он с вами познакомится. Как вас зовут? Ильгиз. Ильгиз. Как вас зовут? Николай. Анвар. Ребят, ну вот как настроение у вас? Боевое? Һичшиксез аларның махсус лайфхаклары да бардыр. Мин аларны белергә булдым. На шпильках тяжело бежать, но интересно. Необычно, если ты не девушка. Мы вам можем раскрыть секрет. Надо просто бежать на носках, и все у вас получится. Быелгы ярышның кызлар арасында җиңүчесе булып Зарипова Алсу сайланды. Ул җиңү өчен түгел, ә кызык өчен килгән булган. Пробежалась от кухни до спальни, мне этого хватило. Вот. Оказывается, нужно побеждать. Кеше булмаганда мин дә йөгереп карыйм әле. Авыр микән, җиңел микән? Друзья, вот для тех, кто только присоединился еще к нашему мероприятию. Ой, дуслар, бик җиңел кебек тоелса да. Что сегодня происходило? Сегодня проходил забег на шпильках. Без дәвам итәбез. Шулпан, сен білесің, Татарстанда ең зур яшьләр көтеп алган бәйрәм нинди бәйрәм ул? Әлбәттә беләм инде ничек белмәскә. Инде нинди бәйрәм инде? Ул көнне бөтен кешедә ял итә. Зур йолдызлар катнашында концерт оештыралар. Әйе, Һәм аннан калады бик күп кызыклы чаралар уздырыла. Һәм әлеге көн нинди бәйрәм, нинди көн? Руслан, әлбәттә инде Татарстан Республикасы һәм шәһәр көне. Әлбәттә. Әйе, хөрмәтле тамашачылар, сезгә әлеге зур чарадан кызыклы видео язма. Карыйбыз. Нинди бәйрәм бүген? Татарстан бәйрәме.
Республика Татарстанның туған күніне. Татарстан күні. Шаян ТВ каналында. Ярый. 8, 7, 6, 5. Өш пашмақ, супер кайф. 4, 3, 2, 1. Ярадам, Татарстан. 8, 7, 6, 5. 8, 7, 6, 5. Өш пашмақ, супер кайф. Өш пашмақ, супер кайф. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Ярадам, Татарстан. Milletler белән туганлашып, бердәм булып яши халкыбыз. Үрләр ялап үсә башкалабыз, үсә Казан туган йортыбыз. Биек йортлар калкынында, саклый халкым данлы тарихын. И Казаным татар халкы өчен, син бит мәгърур гүзәл башкала. Казан, Казан, кол шәрифтән яңгырый язан туганлашып, яши синең халкың Казан, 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 данлый сине халкың Казан, уем җырым синең хакта Казан. Зур өметләр баглап килә яшьләр, яңа алмаш үсә балалар. Кыйбла идем синнән үрнәк алам, зур бистәләр олы калалар. Чит җирләрдә күпме йөрсәк тә без, күңел һаман сиңа тартыла. Син бит Казан татар халкы өчен, бердән-бер гүзәл башкала. Казан, Казан, кол шәрифтән яңгырый язан туганлашып, яши синең халкың Казан, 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 данлый сине халкың Казан, уем җырым синең хакта Казан. Казан, Казан, кол шәрифтән яңгырый язан туганлашып, яши синең халкың Казан, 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 данлый сине халкың Казан, уем җырым синең хакта Казан. Казан, Казан, данлый сине халкың Казан, уем җырым синең хакта Казан. Уем җырым синең Достар, мода турында сөйләшү әлбәттә кызык, тик минем уйлавымча инде һәр кеше үзе белгәне белән шөгыльләнергә тиеш. Мәсәлән, мода турында күбрәк дөрестән дә Шулпан белә, Шулпан сөйләсә әйбәт. Мин дә алга таба үземә якын булган темалар турында сөйләячәкмен. Мәсәлән, спорт турында мин сезгә иркенләп сөйли алачакмын. Син нәрсә көләсең? Һәр әйтинде тагын, әйме? Менә мода белән Руслан мәзәк яңгырый, спорт белән Руслан бер җөмләдә гомумән туры килми дигән бу. Юк, Руслан, былай гына. Былай гына.
Шул, бүгінгі енді тапшыруыбыз ақырына жақынлашты. Мода белән соңгы яңалыклар белән сезне Шулпан һәм Руслан таныштырды. келесі очрашуларга кадәр һәм инде алдагы куелында зур уңышлар теләп калабыз. Хуш.